Селем дуслар, бүгін бізде қонақта Татарстанның атқазан артисті Дилә Нигматуллина. Исәнмесез? Сәлем. Сіз башлап җибәргәндәге татар эстрадасы бүгінгі көнге татар эстрадасынан айрыламы? Ул вакытта эстрада бик гади иде. Шундый мен ялтыравык кына күлмәкләр киеп, иң мөһиме ялтыравык булырга. Хәзерге көндә инде әлбәттә җырчылар безнең аранжировкаларында, җырларында югары дәрәҗәдә эшләргә тырышалар һәм ул бик әйбәт күренеш. Әмма ләкин әзрәк кенә безнең татар моңы бераз югала башлады. Альтернатив татарча музыка сезгә бик күңелгә ятып бетми. Төрлесе бар. Дышать төркеме. Алар миңа бик ошый. Гомумән яшьләр тыңлый икән. Бу һичшиксез яхшы күренеш. Иҗат аша без үзебезнең телебезне саклап кала алабыз. Гади кеше кирип китә аламы татар эстрадасына? Акчам булса, яхшы бизнес-план булса, яхшы проект булса, мин продюсер булсам, мин үз-үземне хәзерге заманда күтәрә алыр идем дип уйлыйм.